Artta ben gittim. Tamam. Tahir, yin qayda? Qabatlayın, әле yin qayda? Tahir? Tahir! Tahir! Aha, nihayet taptım. Onu. Akıldan yazdın мәллә? Аңламайыңмы? Тикшеренү вакытында бәйләнеште югалтырга тиеш түгелбез. Буның ай ташы икәненә шигем юк. Ләкин уның бында яктырырга уе юк. Әгәр ысын ай ташы була, ул айда мотлак балкырга тиеш. Әйдә, эшләмәңдә кейдә устык. Бара алмайым шул. Миңа өйгә кайтырга кирәк. Килештек. Һин кире килгәч тә айга асырбыз. Айгизә? Айгизә, мин килдем. Шлемдыла кидем. Әйдә, устык. Айгизә? Кислород нормава, тотороклык нормава, двигатель нормава. Кире исәпте башлайбыз. Двигательдәрне токандырырга. Tahir? Tahir! Tahir ишетәһеңме Tahir! мине? Ишетәһеңме мине? Әйе, Исам. Бик шәп. Һине айлы төшләр күрә икән тиһәм. Яны дөньяны күрүенә шатһыңмы? Шатмын. Ней, әйткәндәй,
Ай ташы. Yan Hürret'te Bashkortization YouTube kanalı üçün İlüze Harasova tercüme etti. Tekste okunu var. İlüze Harasova, Şamil Mangildin.